Район башлыгы үз чыгышында Яңа шәһәр микрорайонында яшәүчеләрне Зәйнең социаль-икътисади хәле 2024 елга бурычлар белән таныштырды. Илдә барган махсус хәрби операция Зәй халкының тырышлыгы белән әзерләнүче гуманитар ярдәм җибәрелүе хакында да сөйләде. Организовано десятки рейсов гуманитарной помощи мобилизованным солдатам, жителям Луганской области, доставлено в общей сложности почти 300 тонн товаров первой необходимости, в том числе 11 единиц автотранспорта, 210 электрогенераторов, тепловых устройств, насосов, продуктов питания, одежда, средств гигиены, реабилитации, десятки тысяч квадратных метров маскировочных сетей, окопных свеч. Район башлыгы агымдагы елда планлаштырылган төзекләндерү эшләренә кагылышлы яңалыклар белән уртаклашты. Бу ел яңа заманча спорт бинасы төзелешен башлау, Изге Макария храмын һәм Крәшен үзәген сафка бастыруны хәбәр итте. Район авылларында ФАПлар төзү, үзәк дәвахананың йогышлы авырулар бүлеген, бала тудыру йортын, теш дәвалау поликлиникасын заманча таләпләргә тәңгәлләштерү планлаштырыла диде. Шулай ук эре предприятиеләр эшчәнлеге, авыл хуҗалыгы тармагы турында да сүз барды. Хезмәт өчен рәхмәт белдерде, район тормышында актив катнашу мөһимлеген ассызыклады. Адилә Борханова, Максим Айров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.